Мәгариф хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән район башлыгы Альберт Хуҗин котлады. Матур эш нәтиҗәләре белән районыбыз данын республикада гына түгел, ил күләм танытуда мөгаллимнәрнең роле зур булуын билгеләп үтте ул. Biz sizning xizmatingiz oldida chin ko'ngildan boshlaymiz. Men buni uya solmay aytib aytmayman. Qadrli o'qituvchilar, bizni kishi yetkanda siz Тантанада ел дәвамында югары нәтиҗәләр күрсәткән бер төркем педагоглар бүләкләнде. Аларның һәр казанышы зур хезмәт, тырышлык, сабырлык һәм уртак хезмәт нәтиҗәсе. Укытучы һөнәре иң мөһим һәм җаваплы һөнәрләрнең берсе. Чөнки укытучы һөнәре гади генә түгел, һәм укытучы үзе дә гади генә кеше түгел. Чөнки һәр кеше тормышында ул үзенең сулышын, үзенең карашын кертә. 30-35 һәм 40 ел гомерен педагогик хезмәткә багышлаган 20 мөгаллим сәхнәгә күтәрелгәндә зал алкышлардан тынып тормады. Бүгенге мәктәпнең төп таянычы алар. Мәктәп укытучы өчен икенче үй дип беләм мин. Гомер буе мәктәптә эшләп, мин шуңа инандым. Мәктәпкә бару өйгә кайтудан рәхәтрәк кебек тоела иде кай вакытларда. Чөнки балалар белән аралашасың, аларның яшьлеге сиңа юга. Ничә еллар мәктәптә эшләсәм дә, минем әле һаман мәктәп белән ораны үзәсем килми. Яшь кадрлар үстерү мәгарифтә актуаль мәсьәләләрнең берсе. Бүгенге тантана яшь укытучыларда һөнәргә мәхәббәт уятуда зур роль уйный. Мин Рушила мәктәбендә быел гына эшли башладым. Мәктәптә эшләргә яшь специалистларга бөтен уңайлыкларны тудырылган. Бөтен әйберләр бар. Презентацияларны, дәресләрне кызыклы үткәрәбез. Бәйрәм тантанасын Мөслим гимназиясе укучылары һәм райондагы бию төркемнәренә йөрүче балалар чыгышы башлады. Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбленең җырлы биюле тамашасы чараны милли рухка төрде, күңелле ял сәгатьләре бүләк итте. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.